Спорт написано твое. Ага, ну, Барь. А где второй-то? А, вот мы, да? Вот. Значит, переводчик читал стихи, Джалили в переводе. Так? И не в переводе. Пошло. Вот все по военной тематике. Так, секундочку, сейчас. Дорогие друзья, сегодня проводится генеральная репетиция перед ответственным мероприятием, посвященным 110-летию Героя Союза. Опять. Давай еще раз, ладно, давай. Дорогие друзья, сегодня проводится генеральная репетиция, музыкально-поэтическая композиция, посвященная 110-летию поэта Мусы Джалиля, которая проводится в историческом музее Великой Отечественной войны. И вот я хочу представить вам новые переводы Мусы Джалиля, стихов Мусы Джалиля, значит, в моем переводе. Недавно, значит, уже после объявления Моабитской тетради в домашнем архиве Мусы Джалиля обнаружились еще два не опубликованных стихотворения Мусы Джалиля, которые написаны были в 1941 году, значит, последней мирной весны. Стихи были предназначены для праздничных мероприятий, и они затерялись в деловых бумагах Мусы Джалиля, потому что он тогда был, значит, секретарем Союза Татарстана и депутатом Казанского горсовета. И вот я читаю стихи, поручили мне перевести эти стихи. И вот я читаю стихи, посвященные Джалилю. Но прежде всего я должен сказать, что в 1966 году, когда я впервые в Казани увидел этот потрясающий памятник Мусы Джалилю, так, работа Владимира Цыгаля, и сразу родились такие строки, посвященные Джалилю. «Пощад века героя Моабита, о ком поют над Волгой соловьи, кому в Казани бронзою отлито планетное признание любви». И далее читаю стихи, посвященные мои переводы последних стихов Мусы Джалиля. Как известно, Джалиль любил алый цвет. У него всегда в стихах были рассветы, зарево, алый цвет. И вот, значит, стихи «Алые цветы». «Предпочитаю алые цветы, они горят, как юные рассветы, несут в сердца надежду и мечты, ведь алый цвет, цвет радости на свете. Предпочитаю алые цветы, они весной пылают, словно зори, так пусть зарею светятся мечты всех устремивших будущие взоры». 3 апреля 1941 года. И второе стихотворение называется «Праздничная песня» Хатлау Жире. Эти два стихотворения он готовил к своей драме Ильдар, это герой летчик, который был истребителем, якобы и погиб. Так? И вот в этой композиции были специально написаны стихи на татарском языке. Вот я вам читаю, значит, в русском переводе. Праздничная песня. Должен сказать, что Джалиль тогда уже был известным поэтом, его пели уже в народе, он был уже автор нескольких поэтических книг, и не случайно он был избран секретарем Союза писателей Татарстана перед войной. Но он, как патриот Отечества, добровольцем ушел на фронт, работал в газете «Отвага» и попал в самом жестоком бою в плен. Итак, стихи «Праздничная песня». Пронизался золотом солнечный луч,
и синяя бездна свободна над нами. Победные гимны прославят наш путь, и счастливые веки плывут под крылами. Салям вам, отважные люди труда, героика будней увенчана славой. Приветствует праздник рассвет и звезда, и птичий оркестр в лесу величавом. В горниле эпохи кипим, как руда, идем сквозь бураны с искрящейся лавой. Салям вам, отважные люди труда, героика будней покроется славой. Под небом лазурным мы дышим легко, в устах и сердцах вдохновенная песня. Крылатая песня, взлети высоко, свободно и звонко над родиной лейся. Салям вам, отважные люди труда, героика будней венчается славой. 3 апреля 41-го. Вот примерно так. Решила сделать творческие вечера на родине с выездом литературного десанта, человек 20 московских русских татарских поэтов, с поездкой на мою малую родину Сергач, родное село, и Болдино. Дело в том, что Болдино, Большое Болдино, раньше называлась деревня Кистеневка. И Пушкин оформлял свое наследство в Сергаче, потому что Сергач уже был уездным городом, и в том году Сергачу исполнилось 236 лет. В этом году 37 лет. Так. И с поездки к Пушкину. Вот. И есть такое желание организовать, значит, сделать такой маршрут Москва, Владимир, Арзамас, Сергач, Болдино, Москва. Вот с такой идеей, значит, мы сейчас составляем программу. И уже для моего литературного музея мои коллеги по Перу подарили уйму книг с автографами, которые будут в моем литературном музее. Вот. Этот музей я всю жизнь мечтал его создать. Всю жизнь мечтал. И книги собираю с 10 лет. Мне повезло, мы жили в доме 35 на Старом Арбате, когда отец привез нас из деревни. Так в этом доме жили знаменитые люди. Временно жил там Исаковский поэт, значит, Ботвинник, шахматист, ну и ваш покойный Сула. Вот. А в этом доме у меня посещали поэты из Татарстана, Москвы. Из Татарстана были у меня Зульфет, Ахмеджанов, Рубин Ахмеджанов, Радин Валеев, еще Галей Рахим, Заки Нури были у меня в гостях. А потом уже из русских это Михаил Львов, это мой друг и учитель, Михаил Львов, Виктор Волков, и, значит, дважды у меня в гостях были, значит, Марина Влади с Володей Высоцким. То есть, пожалуйста, Рахмет. вот. 6 апреля 2016 года мы в гостях у известного поэта Ахмета Саттара, который хотел нам прочитать свои стихи к юбилею и выходу книги. Так что просим нашего поэта познакомить читателя со своими стихами. Спасибо, Рахмет. Хурбатный Пташтар, дорогие друзья, действительно, сейчас предстоят мои творческие вечера в связи с моим юбилеем, выходом вот этой замечательной книжки, значит, Рубагылар, впервые на татарском языке, издана моей рубаи, отдельной книгой. Вот, значит, здесь, значит, фотография с портрета, который написал Ахмет Китаев. Это большой художник. К сожалению, этот портрет висит сейчас в Одесском художественном музее. По распределению художественного фонда СССР он попал туда. Вот. Книжка издана
цвете, много цветных фотографий о моей творческой жизни. Вот, вот, вот армейские мои, значит, это папа с мамой, это моя творческая и, значит, производственная деятельность. Ну и потом вы знаете, что я еще киноактер, есть много фотографий с моих кинокартин, вот, в которых я снимался. Вот художник, который написал мои портреты. Вот. Так, так. Вот он, мои поступления в кино. Иван Грозный, затем «Предстояние», «Медвежий угол», в которых я играл как актер эпизодические роли. А тут картина Владимира Хотыненко «Адмирал». Здесь я тоже в нескольких ипостасях. Вот, вот к вашему вниманию переводы, в основном это переводы с русской моей книжки, которая вышла 10 лет тому назад, «Прощай, 20 век», за которую я получил премию имени Ломоносова золотой медалью. Вот. Значит, вот это мои переводы с русской книжки. Ну и часть стихов Рубаи, которые написал я дополнительно к этой книге. Ойла калям, сүз әйтердән алда ойна калям, юлчы юлны сайлаган сыман, маңгай бүкмик ялган көзгілерге, калямчылар һәр чак каһарман. Сию җәмгыятенең төзербез. Мир Жир мәхәббәт планетасы. Антуан де Сент-Экзюпери дигән сүзләре. Минем фикерем, мәхәббәттән кача алмыйбыздыр. Матурлыкка һәрчак әзербез. Планеталар бергә туганлашкач, сөю җәмгыятен төзербез. Ну, типа такого, весь мир, ну, потом я по-русски переведу. Бер нәрсә дә түгел мәңгелек, җир әйләнә галәм казанында. Ачык йолдызларның капкасы, ут мәңгелек түгел, ул да сүнә, һәр саватның була капкачы. Минем корал, минем шигырь дүрт көпшәле мылтык, остатам белән мәргән кебек. Көпшәләрнең ләкин ядра түгел, сүз куяла инҗе мәрҗән кебек. Шигырьләрем, кошларым, дала сыман ачык шигырьләрем, билми дала аран бикләрне, шигырьләрем азат кошлар сыман, канатлылар билми чикләрне. Ну, перевод такой, примерно. Мои стихи открытые, как степь, но в той степи таинственный есть след. Стихи мои свободные, как птицы, а у крылатых не было границ. Ким кулында дөнья, күпләр күтәрелгән тәш тәхеткә, һәм уйланган зирәк ул гына, лира һәр чак читтә тәхетләрне тапшырыйбыз шагыйрь кулына. Перо дано, не помню, извините. Кеше эт түгел. Эт дип син сүкмә кешеләрне. Кешеләрнең холкы бик яман. Таш гасырдан бирле эт дустыбыз. Бер кайчан да дустын сатмаган.
Это вот такой перевод тоже с моих рубаи. Человек и собака. Не называйте человека собакой. Не называй собакой человека, поскольку у нас собачьего так мало. Собака друг от каменного века и друга никогда не предавала. Дөрестлек хакында сәнгать дөрестлектән башка канатсыз кош сыман Хасин Кулиев әйтмеше. Кем хыянәт итсә дөреслеккә бер эшләгән эше булыр хәрәм. Бу дөньяда яхшылыклар өчен көрәшергә тиеш безнең каләм. Ну, такой перевод. Перо дано, уже забыл, извините. Итил идель булса алмас иде. Зур чишмәләр белән кушылмаса, кояш та бит бик нык балкый алмас иде. Кырында планеталар булмаса. Я плохо читаю, извините. Ничего страшного. Мәхәббәт атомнары. Мәхәббәт ул канның эндәшүе. Ике каннан нәсел таралган. Канның бөек сире шунда, чөнки ул сөю атомыннан яралган. Мәхәббәт нәмә темасыннан. Мерси иркәм. Кызыктыргыч елмаюң белән, güzelliğin белән яуладың. Еллар буе җавап көттем, шагыйрь иттең, шуны аңладым. Сыклану. Аклымнан язаммы дип торам. Сыкландырды нәфис аяклары. Худай хуплар, хәзер инде минем әсирлеккә чумган чакларым. Мәхәббәт һәм көнләшү. Сөю әле гамсыз юклы иде. Зәһәр йылан булып бер заман, көнче кәләш шырнап алды кинәт. Борчып тора аны ул һаман. Ләйлә һәм Мәҗнүн. Мәхәббәт ул альфа һәм омега. Лопе девега сүзләре. Һәр кемгә дә бирелмәгән сөю. Исертә дә ул гуя татлы шәрәп. Ләйлә Мәҗнүн берсен сөйгән. Сөю икесен дә иткән харап. Сирен язмышы. Шиңәр көнен көтмә чәчәген бир. Карт кыз мине сүгәр ап-ачык. Чәчкәле чагында хәлен белмәсәңне, сүнеп кала сирен агачы. Мәхәббәт һәм тирәсендә. СССР һәм Татарстан халык артисткасы Венера Шарипова. Мин аның белән нык тавыш идем. Беренче җырларымны яздырды, якын җырларым. Таң йолдызы Венера син алтын. Ибн Сина гомер хаям сине яраткан. Сиңа сокланучы җир улларын әвелдергәнсең метеоритка. Хатыннар нитесле. Шагыйрь Сибгат Хакимның композитор Рөстәм Яхинга багышлаган автографы. Анда язылган шулай. Бер карасаң җәлеп ята арыш, яшел килен төсле. Бер карасаң уйный, дулкынлана, Яхин көтесле. Сибгат Хаким. Мин бу шигырьгә елмаю яздым, юмор. Елмаю. Бер карасаң хатын төлке төсле. Бер елмая миңа
bir әрли, болсаң дейді, Сибғат Хаким төсле, яратып та қоярмын бәлки. Bir қарасаң, қатыным мың жыр төсле, яхин кебек ойната. Bir қарасаң, кинет шайтан төсле, тәлинкелер миңа ырғыта. Bir қарасаң, қатыным яшин төсле, пулеметта ята тіліннен. Bir қарасаң, қатыным ишек төсле, дефицитлар ташы кебеттен. Bir қарасаң, қатыным мотор төсле, кварталныны алсам ішімнен. Bir қарасаң, қатыным қатын төсле, тұрығына кірсәм ешектен. Неге сиңа 20? Гүрләп үтә синең юбилейің, баян уйный, қызлар күләләр, бар қонақтар қысып нечкә билең, тәбрик итеп жылы үбәләр. Әмин қорқақ, үбәді алмадым, шул фикірдә янып тұрсам да, аңларсын дип яныңа бармадым, утсыз утта дүрләп янсам да. Үз-үзіңнән болмый икән қашып, әйтеп бирсәм туры сиремне, неге икән миңа икеләп артык, неге икән сиңа 20? Күзләреңдә синең яз нурлары, лирик жыр, күңел күкләремдә бүген аяз, йөрәгемдә кояш җылысы, көйлі февраль әйтерсен көйлі саз, құлағымда назлы ярчысы. Сандуғаштар сайрый күңелемдә, мин құш кебек бүген қанатлы, яқты хисләр уйный йөрәгемдә, шава сыман сиңа паратлы. Күзләреңдә синең яз нурлары, көләш йөзең айдан ак синең, кышлар сыман йөрәк дулкыннарым, сиңа, синең якка очалар бүген. Менә ике кечкенә шигырь, шунда атаклы бизнес-вуменга Нәлифәргә ике минем посвящением. Бір чибәргә. Мөлдір залда тамаша, Шихаповка кул чаба. Тик мин шушы залаша, қарым берсенә таба. Күз алдымда бір чибәр, исемнәре Нәлифәр, күз карашы нур сибәр, Ходай курса бір үбәр. Тагында предложениеләргә. Нәлифәр. Мөлдір залда ике татар, уртасында Нәлифәр, ике якта ике саттар, ни эшләргә белмиләр. Нәлифәркәй, үзе чибәр, үзе алтын акыллы, бір елмайса мәрзән сибәр, ихтирамлы, акыллы, Нәлифәрнең чибәрлеге йөзләп кешегә җитәр, зирәклеге, җитәклеге бөтен җиһанга китәр. Һич тә онталмадым бер син Долорес Гариповага. Ул татар ансамблінің җитәкчесе. Акчарлыгым Долорес Гариповага. Татар дәүләт ансамблінің вакиле. Син еракта калдың акчарлыгым, Казан дигән güzel калада, нурлы йөзең һич тә онталмадым, бер син генә күңелем каршында. Иделемнең күксел офыклары, хисем якты, хисем кебек якты моң суда, нигә икән гашык вакытлары, дулкын сыман килә ярсулап. Ак болытлар уза синең якка, акчарлаклар узган шикелле, мин аңладым, мин юк синнән башка, синең белән дөньям сөкемле. Кояшның да алтын чыгышлары, синең елмаюга ошаган, йолдызларның зәңгәр карашлары, синең күзләреңнән нур алган. Икенче дубль. Акчарлыгым Долорес Гариповага, татар дәүләт ансамблінің вәкиле һәм шагыйре. Син еракта калдың акчарлыгым,
Kazan diyen güzel kalada, nurlu yüzün hiç de unutalmadım, birsin gine köngülüm karşında. İdilimin küksül ufukları, hisim kibik yaktımın suda, niye iken gaşık vakitları, dolkun sıman kile yarsula. Ak bulutlar uza senin yakka, ak şarlaklar uzgan şekilli, min ağladım, min yok senden başka, senin bilen dünyam sökümlü. Koyaşның da altın çıkışları, senin yılmayuğa ışagan, yıldızlarının zenger karaşları, senin gözlerinden nur algan. Ahmet